Xayrli kech. Bugun biz studiyamizda Avlaq uy uyushtirishga bo'ldik. Chunki qo'raqlarimiz Avlaq uy kurash tugagara proyektining xalq orasidagi tanilgan vakillari, onu tanıtırga turishchilari, uyushtiruvchilari, juri a'zolari kelganlar uchun rahmat. Aytamiz, Avlaq uy uyushtirishchilar. Avlaq uy tugagara konkurs beygi deb aytganda narsadan iborat, onun maqsadi nida? Bizning Avlaq uy ул борынгы ялаларыбызны яшь буынга җиткерү максатыннан Авлақ үйгә җыелып утырып, шул ук вакытта ул проектта җыелып утырып, уен көлке җыр бию генә булмаска тиеш дигән максат белән һәркем китап укырга тиеш дигән максатны да истәп Авлақ үй көрәш проекты халык арасына чыкты. Форматы нинди суган, нәрсә турында ул? Әдәби ярыш, әдәби көрәш дип әйтәбез һәрдаим, чөнки анда командалар очрашаларда, төрле раундта командалар көч сынаша. Беренче менә мәсәлән сүзләрдән шигырь җыю. Әйтик, без Муса Җәлилнең иҗатына багышланган финал ярышларында балаларга бирдек. Муса Җәлил иҗатын, Җәлилчеләрне, Алла Җәлилнең шигырен Җәлилчә әйтеп автор язганча җыялар һәм аның кайсы шигыре икәнен әйтәләр 5 минут эчендә. Аннары инде һәр команда үзенең теләгенең юласын өйрәнеп килеп 5 минут эчендә юла күрсәтә. Һәм 3нче раунд инде безнең мәктәп укучылары арасында кемнең миллионер буласы килә дигән уен тест форматында һәм янда без татар әдәбиятыннан сораулар бирәбез. Өлкән буынның инде бу уенда без өлкән буынның яше, өлкән буын игътибарга алып, аларга иҗат лабораториясе оештырабыз. 5 минут эчендә бер сүз әйтәм дә, шул сүзгә такмак язышалар кара-кашы һәм ул такмакларны профессионаллыгын да, рифмаларын да карап бәялыйбыз. Һәм 4нче раунд йөзек салыш. Безнең инде учка йөзек түгел, биремнәр төшә һәм без тагын татар әдәбияты классикларын өйрәнергә тиешбез. Мәктәп укучылары белән без Габдулла Тукай иҗатын өйрәнәбез. Мәктәп укучылары белән без балалар әдәбиятын өйрәнәбез. Студентлар өлкән буын белән без татар әдәбиятында ана образы дигән матур темага алындык. Һәм менә безнең финал ярышлар тиздән июль аенда булачак, Алла бирсә, Ага базар фестивалендә. Бу безнең традициягә керә. Һәм без инде бөтен төрле төбәкләрдән командалар күптән китап укып татар әдәбиятында ана образы дигән теманы өйрәнәләр. Менә шундый төрле бәйгеләрдән, төрле элементлардан тора торган бер төсле күңелле дә, мәгънәле дә ярыш килеп чыгаймы? Менә шушы ярышның төрле этапларын үтүчеләре сезгә сорап бирәсе килә, сез бит катнашучы да, хәзер инде жюри әгъзасы, сезнең юлыгыз нидән гыйбарәт иде һәм ничек тартып алды сезне үзенә шушы проект? Милләткә, китапка, мәхәббәткә татарның җирдән инде мин читтә кала алмадым билгеле. Язучы буларак та баштарак бит шагыйрьләр арасында да булды. Шагыйрьләр һәм мәктәп укучылары ярышты. Анда шулатта теге белмичә генә ярамый, шактый кызык хәлләргә дә калган булды бит инде. Хәтта үзебезнең газетага шәһәргә Авлақ уй арбасы дип язып чыктым һәм инде үзем шушы арбадан төшеп калмаска тырышып яшәп яткан көн. Яшьләрне ничек бәялисез? Siz әйтәсез, менә яшьләрне тартырга кирәк китап укырга. Мәктәпләр теге чиратка төзелеп бардылар инде алар шушы 3 ел дәврендә. Безгә дә килегез, бик нык әзерләнгән мәктәпләр, гимназиялар булды, шундыйларны күрергә туры килде. Аннан ул бит менә нәрсәсе белән дә кадерле, ул милли кружбатында уята. Менә шул читекләр, шул алсаклар, балалардан сорыйм инде мин. Ушыймы әйтәм сезгә булай киеп йөрү? Ушый диләр инде. Менә сине әйтәләр. Менә аны белеп тору инде безгә дә бик рәхәт. Менә шушыны аның хисләре бик күп инде улар инде. Анда аның турында озак итеп сөйләшергә, озак итеп язарга була. Һәм җай чыккан саен замыш әйтә торабыз. Менә төбәк дидек бит, проектлар исемләреннән күрә, әле ул шәһәр арада, чөнки безнең менә Мәскәүдән вәкилләребез дә бар. Мөмкин булса, сез дә ничек шу проектта керүегезне сөйләп узсагыз иде. Мин инде бу проектка 21нче елның 1нче очрашуыннан киреп киттем. Сәрия ханым белән без интернет челтәрләре аша таныштык. Ул минем шигырьләрне укып барган и мине чакыра башлады шушы очрашуга.
Бірінші вақытларда енді мен келе алмадым, чөнки Мәскеуде тұрам бит. Ол мені шул сәгатке, шул жерге келегіз деп шақырады. Мен айтам, мен бит келіп жете алмаймын, мен Мәскеуде дегеш, меңа анары алдан хабар бере башлады ол. Кім ролінде қатнаштыңыз сіз баштарақ? Мен баштан қатнашушы болдым енді. Ең бірінші келгенде бек қорқып келдім, менде биремнәр була, ничек икән бу авылгей, электр битендә бала чакта авылларда узган авылгейләрне беләм. Әби бабайлар сөйләү буенча әтиәниләр, үзебезнең апа абыйлар әле уздыралар иде мен бәләкәй чакта. Ләкин бит ул авыллар иләрдән нык аерыла торган. Әйе, менә монда килгәч инде мен күрдем, монда ул язык салыш урында биремнәр икән. Мен курка калдым, анда бит инде татар язучыларын белергә кирәк. Ә мен инде 40 елдан артык хәзер Мәскәүдә торып, татар китапларын бит укымаган кеше, мен белем кирәк. Шуның өчен утыргач инде куркып кына утырам, Тукай гына чыкса ярый дип, Тукайны әзме күпме беләм. Шулай итеп миңа бәхетемә каршы Тукай чыкты. Аны җавап биргәч бик шатландым. İmtihanlarına kadar indeyim. Bir soruğa cevap tağayın biləsiz, hem şol çıkışıksın. Өзімді имтиханда әйтіп ұзды қызық қына хәлләрдә булды дип. Менә кайсыгыз белән қызық хәл исенә төшерә ала? Дөресен әйткәндә, беренче тапкыр очрашуга, шушы тапшыруга чакыру алгач, мин үземдә батыл сүзенә караганда Аллагы сүзенә күбрәк игътибар иттем. Үзебез Аллагыйларда катнашып үсмәсәк тә, әти-әниләрдән, әби-бабайлардан Аллагыны бөтенләй башкача күз алдына китерә дип бит. Һәм инде үземнең команданы мин нәкъ менә шул Аллагыга барабыз бәйрәмгә дип җыйдым. Соңыннан җыелып әзерләнә башлаганнан соң, аның анда барып, теге капка шагып егетләр килмисен белгәч, әзрәк кенә күңелләр сүрелеп киткән чакларда була, әмма шундый кызыксынып әзерләндек. Һәм без инде Бугаз зонасында узган ярышта безнең команда беренче урын алды. Һәм кызык, аннары үзебездә шундый кызыксындыру юллары белән Әзерлек нәрсәдән гыйбарәт булды? Менә ничек әзерләндегез? Әзерлек әкренләп программаны биргәннән соң нәкъ шул әдәбият инде анда дөресен әйтергә кирәк. Мин үзем белемем буенча филолог, татар теле әдәбият укытучысы идем. Укытучы гел укытучы булып кала торгандыр, күңелемдә һәрвакыт шул язучылар. Мен ул шундый рәхәт булды ул чакыру, батыл бу мәгънәсен үзгәргәч тә. Инде сәнгатькә гашыйк илаларны белгән, аннары авыл районы, Сафыр авыл районы булгач бит инде бар безгә әзерләнү дип такмаклар искә төшердек. Әдәбият һәм әдәби язучыларның әсәрләрен кулга алдык кабаттан. Һәм шунысы күңелле, ул шул бер ярышка барып кайту белән төгәлләнмичә, яңадан менә ул без бит инде чакта бик каты күп китап укып үскән булын. Университетта укганда менә Мөхәммәд Мәһдиев безне бик күп китап укырга өйрәткән иде. Яңадан менә без электрон варианттан кагаз вариантка күчеп, әдипләребез белән яңадан кабаттан очрашабыз. Һәм бу тапшыруга biz бик рәхмәтле. İlsur Efendi, менә укытучылар, siz de укытучы әлбәттә. Ләкин менә татар теле укытучыларының тыңлап торган язучыларны җырчы кеше ничек килеп эләккән икән әлеге проектта һәм нинди фикерне алга сөрә икән? Мен инде үземнең фикеремне шундый матур тапшыруга әйтеп китәсем килә. Сария ханымга бик зур рәхмәтлемен. Безнең инде Казандагы Апас якташлык оешмасы һәрвакытта аулак өй көрәшен һәрвакытта ярдәм кулларын сузып килә. Ул матди ярдәм булсынмы, шулай үзебезнең ярдәм булсынмы дигәндәй, шулай ук Апас төбәгедә үзенең матур булышу кулларын сузып килә. Инде әйтеп китәсем килә, бу март аенда булды инде очрашу. Минем үземнең күзләрем белән күрәсем килде. Үземнең колагым белән ишетәсем килде. Менә шушындый килеш барлыгын аулак өй, ул бит инде без әгәр дә борынгы заманнарны искә төшерсәк, аулак өй нинди очрашу соң ул? Нинди очрашу? Менә кыз баланың әти-әнисе кунакка китә, аулак өйгә да иптәш кызларын чакырып, шунда инде бергәләп уйнап, татар халык җырларын җырлап дигәндәй биеп, гармунга биеп, Кызыгып килгәнсез Илсур. шул вакытка инде менә шул очрашуга инде алар егетләр дә килә башлаганнар. Егетләр дә менә ул төп аулак өй очрашу инде. Ә монда бик мин теләп әйтәсем килә, яшь буынга кирәк нәрсә бу. Безнең инде татар халкының гореф-гадәтләрен анда исем кую балага инде аның татар халкының милли киемнәрен ю, шулай ук әдәбият сәнгатен белү, шагыйрьләрне белү,
бик кызыклы булды. Рәхмәт, Сая ханым. Менә шундый очрашуга чакырдыгыз. Мин һәр вакытта менә таяну нуктасында әйтәсем килә. Мондый очрашуларны дәүләт үзе күтәреп чыксын иде. Дәүләт оештырып. Ул бөтен Татарстанда гына булмады мондый очрашулар. Инде хәзер без Россия буйлап та атлап барабыз инде. Мәскәүгә барып җиттек. Санкт-Петербургка барып җиттек. Аллага шөкер. Хәтта Айгә төзелеш районына барып җиткән. Бу яшь буынга кирәк нәрсә бу. Әгәр дә без телибез икән яшь буынның белемен арттырырга, ул инде гореф-гадәтләрне онытмаска тиеш. Һәр вакытта андый бала ул итәгатьле дә була. Шулай ук анда татар телендә аралашу була. Yani ben şunu da aytıp bitmekçi olan Мәскәүдән килгәннәр, Санкт-Петербургтан килгәннәр, урыс балалары, алар татар иҗатын сөйләделәр. Муса Җәлилне, Тукайны, ул бит инде бик әгәр дә урыс баласы шулай кызыксынып карый икән безнең әдәбият сәнгатькә. Татар халкының милли гореф-гадәтләренә ул бик зур нәрсә, бик зур нәрсә. Колпаклар киеп килгәннәр иде. Гүзәл ханым, сез ничек уйлыйсыз менә проектның кыйммәте нәрсәдә? Шушы авылгы көрәш чарасы миңа калса остазлар һәм шәкертләр арасындагы көрәш. Һәм инде ул без менә семинар, без Авиатөзелеш районы 5-нче гимназиядә семинар уздырган идек. Алар класстан тыш чара буларак шушы чарага безнең алып килделәр. Аллагы батыл идән ул вакытта шушы чараны искиткеч оста безнең шагыйрәләребез һәм безнең 5-нче сыйныф 5-нче гимназияның укучылары, югары класс укучылары бик матур итеп көрәш алып бардылар. Һәм әлбәттә әдәбиятка, сәнгатькә шушы кызыксыну уяту балаларда инде без күреп тордык, күзләрендә утлар яна. Балалар бер төрле кызыксынып көрәш алып бардылар. Миңа калса ул көнне безнең укучыларыбыз җиңелер кебек иде. Ни шатлык, безнең укучыларыбыз шагыйрәләребезне җиңеп чыктылар. Шул кадәр әзерләнгәннәр иде укучыларыбыз. Булсын ул әдәбият, булсын ул язучы, шагыйрь һәм инде музыка өлкәсендә балаларыбыз җырлап биеп һәм әлбәттә сорауларга җавапларны матур итеп, дөрес итеп җавап бирделәр. Кыйммәте нәрсәдә күрә? Кыйммәте әлбәттә укучыларыбызның, безнең киләчәгебез. Без бит инде татар теле дип, киләчәк өчен дип янып яшибез. Инде дәүләт күләмендә дә телләр комиссиясе дибез. Күп чаралар, шушы телестудия, шушы бинада да бик матур чаралар карыйбыз бит һәр вакыт. Булсын ул безнең Рәмилә Сәхәбетдин Шаянтовыгына да инде буынны үстерәбез бит. Шушындый чаралар, шушындый фестивальләр була торганда безнең укучыларыбыз әлбәттә кыйммәте менә шушында. Телебез яшәр, телебез, сәнгатебез үсәр, шушы буын безнең дәвам итәр дигән кыйммәтне күрәм мин. Менә яшь буын турында сөйләшебез, без рекламадан соң дәвам итәбез.